рәхмәт. Ашысы килә башлады, әйме тагын. Хәзер бөтен эшләрегезне калдырып, ашау эшене калдырып, ярату турында сөйләшергә чакырып калабыз. Рухи азык кулланыр өчен кунакханәгә рәхим итегез. Бездә кунакта Татарстанның атказанган артисты Илүсә Хуҗина. Илүсә, сәлам, хуш килдең. Сәлам, хәерле иртә, хөрмәтле телевизор сөючеләр. Барышылар. Илүсә, менә ярату проектын башлап җибәрдегез. Нинди проект ул? Ул чыннан да безнең яратып башкарыла торган эшебез, шуңа да ул ярату дип атала. Нинди эшләр башкарыла анда? Әйе, бу безнең камера, әдәби, музыкаль кичә, концерт дип әйтер идем. Без анда шагыйрә Илмира Җәлилова, яшь һәм өметле безнең яшь композиторыбыз Миләүшә Хәйруллина рояль артында. Мин инде башкаручы, инде безне эшебезне җыючы һәм безне илһамландыручы ул режиссерыбыз Гөлчәчәк Шәйхетдинова. Субханалла, безнең хезмәттәшебез. Димәк, инде аңлаучы шагыйрь Илмира Җәлилова ул инде шигырь укыйдыр. Миләүшә композитор рояльдә, син җырчы, бөтен әйберне оештыручы Гөлчәчәк. Нишләптер монда бер дә җегетләр юк? Ни өчен? Чөнки безнең күңелебездә ярату һәм минемчә безгә шушы безнең яратуыбызны кабул итәргә егетләр залдарда утырыр дигән үтте. Менә үзәктә сез иҗат иткән җырлар, менә Илмира иҗат иткән шигырьләр булачакмы? Гомумән безнең яратуыбыз ул әлбәттә безнең иҗатыбыз гына түгел, шулай бит безнең урысча әйткәндә мировая классика. Миләүшә уйный шулай ук чит композиторларның әсәрләрен. Мин дә гомумән барлык композиторларның әсәрләрен җырлыйм. Төрле жанрда инде. Төрле жанрда. Эльмира үзенең йөрәгеннән чыккан үзенең әсәрләрен башкара. Менә белгәнемчә, сез Татарстаннан читтән чыгып та инде Мәскәүгә барып кайттыгыз. Тагын кая сәяхәт итәргә җыенасыз менә әлеге ярату проекты белән? Һәм яратып карыйлармы? Бик яратып карыйлар. Бу гомумән безнең беренче чыгышыбыз Мәскәүдән башланды. Һәм без әлбәттә мондый зур уңышка ия булырбыз һәм гомумән чыгышыбыз шундый зур уңыш казаныр дип уйламадык. Без аны чыннан да үзебез яратып эшләгәч, без аны тамашачыбызга күрсәтергә генә алып бардык. Һәм инде кайтышлый безгә шундый күп хатлар килә башлады. Безнегә дә килегез, безнең дә тәкъдимнәр, безнең дә күрәсебез килә. Әлбәттә теләк бар. Безне көтәләр. Алла кушып, без Екатеринбург шәһәренә менә барырга уйлап торабыз. Санкт-Петербург шәһәренә. Әлбәттә Казаныбызда да матур итеп бу кичәбезне уздырырбыз дип өметләнәбез. Менә Мәскәүне алсак, анда күбрәк милләттәшләребез килдеме? Төрле жанрдагы әсәрләр уйналгач, монда бит төрле милләт вәкилләре килә ала дигән сүз. Әлбәттә төрле милләт вәкилләре килә ала, ләкин безнең чыгышыбыз Татарстан Республикасының мәдәният көннәре кысаларында узгач, анда әлбәттә күбрәк безнең милләттәшләребез булды. Без инде барысын да көтеп калабыз. Бу минемчә универсаль жанр һәм аны тел белмәүчеләр йөрәк белән тыңлыйлар. Менә бу проектның уңышы нәрсәдә дип уйлыйсың? Чөнки без бит инде ияләшкән зур концертларга, шоуларга, һәм шундый зауклы кичә ул. Кеше сусаганмы менә мондый сыйфатлы, зауклы кичәләргә? Моның уңышы нәрсәдә дип уйлыйсың? Минемчә бу искренность, ихласлылыкта, бу ихласлылыкта, бу әлбәттә күзгә күз карап, тамашачы белән аралашу һәм үзләребез безнең хисләребезне аларга ерак итмичә генә җиткерү мөмкинчелеге. Миңа калса, менә бу кичәдә мин Казанда калам җыры да яңгырыячак, шулаймы? Менә бу җырның тарихын әзгенә, әлбәттә ул сүзләрдә күренә, әмма алай да менә тарихы һәм шуннан да синең мәхәббәтең Казанга, мәхәббәтең шуның кадәр көчлеме син җырдагы кебек? Бу гомумән минем автобиографик җыр. Һәм әлбәттә мин бик рәхмәтле
сүзләр авторына Илмирага, чөнки ул мине ишетеп, шушы юлларны яза алуы гомумән, инде Миләүшә шушы шигырьләрне ишетеп, шулай үзенең хисләрен кушып, шундый матур көй язды. Инде минем эшем аларның хисләрен сәхнәгә чыгып җиткерү. Һәм аларның хисләре синеке белән дә тәңгәл килә икән. Әлбәттә, әлбәттә. Бу тандем булмаса, мондый матур әсәр чыкмас иде. Шулай бит. Менә җырда шундый сүзләр бар, минем балам татар булыр дигән. Менә Казанда, Татарстанда гына татар баласы тәрбияләп үстереп була дип уйлыйсыңмы? Әлбәттә, безнең татарлык ул безнең күңелебездә. Син җир шарының төрле илендә яшәргә мөмкинсең. Аңа карамастан син күңелдә барбер татар. Иңдә татарча сөйләшсәң һәм балаларыңа шушы тәрбияне бир алсаң, әлбәттә син зур уңышка ирешерсең дигән мин өметтә. Ләкин Казанда тәрбияләнгән бала, минемчә, ул инде һичшиксез татар булыр. Амин берүк. Форсаттан файдаланып, бүген әниемне туган көне белән тәбрик итәргә мөмкинчелек бирегез. Рәхимет. Сөйкле әнием, син безне илһамландыручы. Сау сәламәт бул, озын гомерле бул. Без сине яратабыз. Афәрин. Без дә бу татар гаиләсендә котлауларга шундый иманлы балалар үсә, безнең милләтебез һичшиксез яшәячәк, өметле